Табигатьтә төрле агач була. Кайберләре шири эшеннән. Тышкы яктан бәя биреп булмый. Көлүп яшәмәгез кешедән. Мул чәчәккә аткан алмагач та кай вакытта бирми алмасын. Кеше күз яшьләре бик хәтәр ул. Рәнҗешеннән аша алмассың. Миләш татлы җимеш түгел диеп, бер кайчанда кисмә агачын. Ачуланып кеше каргый күрмә. Кире кайтыр. Ачы каргышың. Табигатьтә төрле агач үсә. Һәрберсенең була дәвасы. Яман килеш рәхәт яшим димә. Һәр гынахның була